Семинарның гимназия базасында узуы юкка түгел. Әлеге мәктәп квалификация күтәрү өчен стажировка мәйданчыгы булып тора. Семинарда Актаныш районы мәктәпләренең директорлары катнашты. Мәктәп директорларының белемен күтәрү буенча стажировка 3 көн дәвам итте. Бу стажировканы безнең Мәгариф министрлыгы белән берлектә Мәгарифне үстерү институты үткәрә. Бу чарада безнең җитәкчеләребез үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар, мастер-классларда катнашалар. Икенче көнне безнең Мәгарифне үстерү институты вәкилләре белән берлектә теоретик өлеш булачак. Анда инде алар белемнәрен күтәрәчәкләр. Мәгарифне үстерү институтының тәрбия лабораториясе җитәкчесе Марат Шаегов проектның максатлары белән таныштырды. Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан башлатылган һәм безнең институт тарафыннан гамәлгә ашырыла. Фәнни методик яктан без аны тәэмин итәбез, күзәтеп барабыз. Программаларны мәктәпләр белән төзедек һәм шушы мәктәпләргә төрле районнардан директорлар киләләр. Шушы мәктәпнең тәҗрибәсен, районның тәҗрибәсен өйрәнеп, үзләренең мәктәпләрендә мәгарифне тагын да югары дәрәҗәгә күтәрүне өметләнәбез. Гимназия директоры Азат Мирзаянов тәҗрибә уртаклашу мәйданчыклары кирәк дип саный. Һәрбер директор үзенең мәктәбендә көчле якларын һәм инде өстәмә эшләргә кирәк булган якларны ул белә, күрә һәм инде баргач шушы уңышка ирешү өчен башка юнәлешләрдә эшләү өчен нәрсәләр кирәк һәм шушы юнәлештә тәҗрибә күреп кайта инде. Гимназияда узган чара директорларның креативлыгы идарә итүнең хәлиткеч факторы исеме астында үтте. Семинар уку 4 юнәлештә оештырылды. Теоретик укулар мастер-класслар белән алыштырылып үткәрелде, уңай тәҗрибә уртага салып өйрәнелде. Тәҗрибә мәйданчыгы эшчәнлегеннән килгән кунаклар да бик канәгать калды. Бик эчтәлекле әзерләнгән семинар ул директорлар өчен бик мөһим мәсьәләләрне күтәрә. Безгә закон ягыннан да, стандарт ягыннан да, менә яңа килеп керә торган яңалыклар ягыннан да. Шулай ук менә үзебезнең эш итергән өлкәнең һәрбер нечкәлекләрен алып төзелгән семинар бик матур оештырганнар, укытучылар да тәҗрибәле әлбәттә күренеп тора. Гимназия коллективы Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгарифне үстерү институты тарафыннан берилгән стажировка мәйданчыгы булуын раслаучы сертификатка ия булды. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.